أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ субхана тәгалә һәрберебезгә дә тормышларыбызга бәрәкәт биреп, көннәребезгә тынычлык, иминлек, ил көннәребезгә насыйп әйләсен. Инде шушы кыла торган гыйбадәтләребезгә дә Аллаһ субхана тәгалә бәрәкәтен биреп, үзе риза булып, һәрберебездән дә риза булып, сөекле бер коллары булып, киләчәктә хәерлесе белән җәзасын бирсен, ягъни әҗер-савапларын бирсен. Хәерлесе белән, җәннәтләре белән шатландырсын һәрберебезне дә. Ияка ва ясуул узна. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаху әйтә, мин сезне кисәтәм ди, кирәкмәгән сүзгә колак салмагыз, кирәкмәгән сүзләрне тыңламагыз, начар, кабахәт сүзләрдән качыгыз, колагыгызны шунардан саклагыз ди. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә әнә Ясин сүрәсендә дә әйтә: "Ва тәшһәду арҗулухум ва айдикум бима кану яксибун", ягъни колак э, күз дә шушы авызлары томаланыр да, һәм инде аяклары да, куллары да бөтенесе, бөтенесе Аллаһ Субхана Тәгаләнең каршында килеп шәһадәт кылачаклар ди. Нәрсә шәһадәт кыла? Ягъни мине шушында йөртте, минем кул куллар э, миңа харамга кушты, хуҗам дип әйтәчәкләр. Шул вакытта адәм баласы Аллаһ субхана ва тәгаләгә ялвара. Ни өчен бу куллар, аяклар, күзләр, колаклар болай шәһадәт кылалар, миңа каршы чыгалар. Нишләп соң дигәндә, инде Ул вакытта колаклары да, күзләре дә, аяклары да, куллары да адәм баласының әйтерләр, Ваянтику, без шуны хәер сөйлибез, безгә әнтәкаллаһ, ягъни Аллаһ субхана тәгалә безгә сөйләттерә шуны. Без үзебездән, ихтыярыбыздан сөйләмибез. Сиңа каршы ихтыярыбыздан шәһадәт кылмыйбыз. Бары тик Аллаһ Субхана ва Тәгалә Ва антакаллаһа куллә шәйин. Ул бөтен нәрсәне сөйләтүче. Син уйлама, синең телең генә сөйли дип. Син уйлама, синең колагың гына ишетә дип. Ләкин колагыңны да, телеңне дә, күзеңне дә сакла ди. Адәм баласына Аллаһ Субхану Тәгалә шундый итеп бар кылган, бөтен әгъзаны да телгә китерә белә, телгә китерә ала, ягъни кул да сөйли ала, тел генә сөйләр өчен түгел. Күрәбез ки, әнә э, безгә бер үрнәк буларак суалчан. Суалчанны көрәк белән кисәбез дә, икегә бүләбез дә, бер, берсе бер якка таба китә, берсе икенче якка таба китә. Үлми. Шул безгә бер үрнәк, бер гыйбрәт булырга тиеш, ягъни синең кулың да әгъза буларак, синең тәннең бер өлеше, аягың да, колагың да, күзең дә тәннең бер өлеше, алар һәрберсе дә Аллаһ Субхана Тәгалә каршында сөйләячәк, җавап бирәчәк. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә сөйләтә, Аллаһ Тәгалә шушындый кодрәтне бирә һәрбер әгъзага. Без аны ашый торган бер авыз дип уйласак, ул сөйли дә ала икән. Без аны, мәсәлән, йөри торган бер аяк кына дип уйласак, ул сөйли дә ала икән. Шушыны Аллаһ Субхана Тәгалә кыямәттә күрсәтә. Аллаһ сакласын. Шуңа күрә вайяка кисәтәм мин сезне ди Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи әйтә. Кисәтәм мин сине ди. Ва ясуул узна. Ягъни колагыгызны кабахәтлектән саклагыз. Гайбәт тыңламагыз. Кирәкмәгән сүзләр сөйләшмәгез. Ләгъб вә ләһв дигән төшенчә бар, уен-көлке һәм шушы, э, ничек дип әйтик инде, э, буш яшәү. Ләгъб уен-көлке булса, ләһв буш тормышны яшәү, буш бушка яшәү тормышыңны. Кирәкмәгән нәрсә белән шөгыльләнү, кирәкмәгән сүз сөйләү, кирәкмәгән нәрсәне тыңлау, кирәкмәгән нәрсә белән үзеңнең гомереңне кичерү. Менә шуннан кисәтә Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Пәйгамбәребез саллаллаху дә шуннан әйтә. Чөнки колак ни өчен колакны бик каты э, сакларга куша, шулай ук икенче бер хәдисендә э, күзләрегезне сакла, өченче бер хәдисендә телләрегезне сакла ди. Саклагыз. Ни өчен шулай кисәтә? Иң беренче бөтен булган мәгълүмат адәм баласына колак аша керә. Исем кушкан вакытта да, әнә исем кушкан вакытта да нәрсә эшлибез? Азанны әйтәбез дә колагына син фәлән фәлән улы яки син фәлән фәлән кызы дибез. Чөнки колак аша беренче мәгълүмат син кем булганлыгың, мөселманмы син, түгелме икәнлегең иң беренче колагың аша керә. Азан тавышын ишетәсең, камәт тавышын ишетәсең һәм колагыңа өч тапкыр син Аллаһы Тәгалә каршында һәм шушы дөньядагы кешеләр алдында исемең фәлән, фәлән улы, фәлән кызы булды дибез. Шуның белән Пәйгамбәребез саллаллаху әйтә, колакка иң беренче нәрсә керде исә, шул галип кыла, ягъни шул җиңә бөтен тормышыңны. Балаларга да әнә хәерле сүзләр сөйләшегез, хәерле э, шушындый Коръән укытыгыз, Коръәннәр тыңлагыз, салаватлар тыңлагыз, догалар тыңлагыз дип әйтәбез. Ни өчен? Кирәкмәгән нәрсә тыңладың исә, ул синең бөтен гәүдәңне, бөтен тормышыңны формировать итә һәм син шушындый Ләкад халакнал инсана фи әхсәни тәкъвим дигән югары бер тәкъвимдә, югары бер макамда барлыкка килгән адәм баласы буларак түгел, әсфәлә сәфилендәге булган бер хайванга әйләнәсең, әгәр дә син кирәкмәгән сүз тыңлыйсың икән. Буш сүз тыңлыйсың икән. Менә ул, мәсәлән, шушы дөньядагы, урамдагы бөтен пычрак, бөтен буш, кабахәт сүздән арыныр өчен, мәсәлән, без мәчеткә килеп утырабыз. Ярты сәгать, берәр сәгать алданрак килеп утырабыз да, нәрсә эшлибез? Яки Коръән укыйбыз, яки зикр кылабыз, яки бер-беребез белән шушылай әнә сөхбәтләр тыңлашабыз. Әгәр дә без урамда сөйләшә торган, базарда сөйләшә торган бер кабахәт сүз, кабахәт мәгълүматны биредә дә килеп шушылай дәвам итәбез икән, эшебез буш. Киләчәгебез харап. Алла Тәгалә каршында оятка калачакбыз. Пенсия турында без урамда да сөйләшәбез. Телевизордан да сөйлиләр. Башка төрле нәрсәләр турында, политика, сәясәт турында урамда да сөйлиләр. Бөтен телевизор бер туктаусыз сөйли. Тормышның э, җитешсезлеге дип сөйләнгән булабыз. Тормыш җитешсезлек буламыни бүгенге көндә? О, бөтенләй начар сүзгә керешәбез без. Бөтен нәрсәбез бар, Аллага шөкер. Мәчеткә дә килеп, мәсәлән, шуны яки инде бергәләп мөселманнар җыелышты да, бер мәчеттә булмасын, башка җирдә булсын. Әгәр дә алар гайбәт яки кабахәтлек турында сөйләшәләр икән, башка бер җирдә, мәчет булмасын. Өч-дүрт мөселман бергә җыелды да нәрсә ди? Пәйгамбәребез саллаллаху бергә җыелдыгыз исә, Аллаһ Тәгалә турында сөйләшегез. Безгә нәрсә дип кисәтә Аллаһ Тәгалә әйтә? Әгәр дә 3-4 кеше, 5-6 кеше бергә җыелдыгыз да, һәм шунда Аллаһ Тәгалә турында сөйлидер идегез, сөйләшеп киттегез дә, әкрен генә гайбәткә керешеп киттегез исә, шул вакытта нишлә? Син, әгәр дә оныткан булсаң, шайтан сиңа оныттырган булса, Аллаһ Тәгаләне зикер кыл да, әстәгъфирулла дин дә, туктатырга тырыш бу сүзләрен. Туктамасалар, кит аннан. Шул вакыткача кадәр алар кире Аллаһ Тәгалә турында сөйләшә башлаганча кадәр. Чөнки мөселманнар бер җиргә җыелдылар исә, мәчеттә утыралармы, урамда утыралармы, базарга керделәрме, кая өйдә утыралармы, чәйханага бардылармы, аларның һәрвакыт Аллаһ Тәгаләне искә алалар. Алар һәрвакыт Мөхәммәд саллаллаһу алейһи сүзләрен сөйлиләр. Бер-берсен нәрсә ди? Әл-муъминуна вәл-муъминат. Мөэмин мөселманнар, ирләр булсын, хатын-кызлар булсын. Багзухум әүлия ли багд, бер-берсенә бик якын дуслар. Я'муруна бил мәгъруфи, бер туктаусыз бер-берсенә изгелек турында сөйлиләр, изгелеккә өндиләр, изгелекне күрсәтәләр. Берсе оныткан булса, икенчесе шушыны искә төшерә. Ва янһауна ганил мункар, мөнкирәттән, кәрахәттән, Ярамаган эшләрдән ничек тә булса кисәтәләр. Кардәшем, гайбәт сөйлибез. Кардәшем, әйдә башка җирдә тыңларсың моның ише буш сүзне. Ләгб вә ләһу турында Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәни Кәримдә бик катгый рәвештә әйтеп куйган. Уен-көлке, буш сүз, буш тормыш, бушка вакытыңны үткәрү, ләгб вә ләһу дигән төшенчә, шулар турында бик каты кисәтә. Анда барсаң, шул ләгб вә ләһвүдән колакларыгызны саклагыз, күзләрегезне саклагыз, телләрегезне саклагыз, әгъзаларыгызны саклагыз, ди. Икенче бер хәдисендә нәрсә ди? Пәйгамбәребез саллаллаһу бигрәк тә ике ирен арасындагы бер дошманыгызны саклагыз. Һәм ике бот арасындагы булган, үзегезгә каршы булган дошманыгызны саклагыз. Харамга керешмәгез. Монсы харамны сөйли, тегесе харамга бара. Иң саклана торган җирләр шул. Чөнки адәм баласы менә бүгенге көндә нәрсә белән? Хәтта әнә зинаны да нәрсә ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу Бар колак зинасы, күз зинасы, кул зинасы һәм әгъза зина кыла. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва ла тәкрабу зина. Зина кылмагыз дип әйтми, зинага якыная күрмәгез. Ничек? Иң беренче матур сүз сайрый, сандугач кебек сайрый, колакка керә. Шул колак аша керә. Күз күрде дә, колак аша тегене бер-берсен, ир булсын, хатын-кыз булсын, бер-берсенә ниндидер матур сүзләр әйтеп, бер-берсен адаштырырга тырыша. Аннан соң кул, аннан соң әгъзага китә. Әгъзасы инде ансы Аллаһ Тәгалә каршында әкбәрул кәбаир, иң олы булган, Аллаһ Субханаһу Тәгалә каршында бик зур булган гөнаһлардан Аллаһ Тәгалә аның өчен бик каты газапка тартачак. Шуңа күрә, ва ияка, сезгә шулай кисәтәм, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу Кисәтәм, колакларыгызны буш сүздән, кабахәт сүздән, начар сүздән саклагыз. Киресенчә әйт әнә, изге сүздән ничек гыйбрәт иттереп күрсәтә, Нух галәйһиссәламнең кавымы изге сүзне ишетмәс өчен колакларына бармакларын тыгалар иде. Сез киресен эшләгез. Начар сүзне ишетмәс өчен колакларыгызга бармакларыгызны тыгыгыз, ди. Ни өчен? Вакыт килеп җитә. Аның өчен колак җавап бирә. Нәрсә тыңладың дип сораячак. Мине фәлән музыка тыңлатты, сүгенү сүзен тыңлатты, анекдот тыңлатты, буш сүз тыңлатты дип, колак безнең өстән шикаять кылачак. Зарланачак. Мин яхшы сүз тыңларга дип анарга бирелгән идем, синең тарафыңнан, я Раббым, ул мине кабахәтлеккә кулланды дип. Безнең өстән торачак. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә хәер-ихсан насыйп әйләсен. Инде я Раббым, һәрберебезгә дә дөньяда яшәгәндә хәерле синең сүзләреңне, Пәйгамбәр саллаллаһу сүзләрен тыңлап, хәерле гыйлем сүзләрен тыңлап, я Раббым, хәерле гамәл гыйбадәттә булуыбызны насыйп ит, син бездән риза бул, безгә үзеңнең мәхәббәтеңне ирештер. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина газабаннар. Аллаһу акбар.